Ehling şəplərə, qatar yaşlərə, alğa barabız, birgə biz buldurabız. Ehling şəplərə, qatar yaşlərə, alğa barabız, birgə biz buldurabız. Dostlar, selam. Barıгызны өткен шаяр көне белән котлыйм. Без Руслан белән бүген бер-беребезне шаяртырга булдык. Ләкин мин аның нәрсә әзерләгәнен белмим. Ләкин гадәттә кем беренче башлый, шул һәр вакытта да җиңә. Хәзер дуслар бик кызык булачак. Менә минем кулда 2 токмаш. Сәлам, Шулпан. Руслан, сәлам. Сыңардым. Сен бүгінгі тапшыруға әзірлендің бісің енді? Әлбәттә, мин һәр вакытта да әзер. Ярый. Башлыйбыз ба? Башлыйбыз, ләкин әйдә инде башта тапшыруны яздырып алыйк, аннан соң шаярырбыз соңрак. Ярыймы? Ярый. Руслан, хәтерлисеңме? Син миңа бер тапкыр мин арканы урынына утырта алам дигән идең. Хәтерлисеңме? Менә мин паралардан шуны кадәр ардым. Минем айкым шундый авырта карап ала әле. Так, ярый, әйдә, бас сула. Шулпан, туқта. Шулпан, не болды? Не? Авырта була шакырт. Туқта. Руслан, 1-ге 0. Мин жеңіп барам. Шулпан, сен бұлай ярамай бет енді, мен тағын бір нәрсе болдым екен. Ярар инде, Руслан. Әйдә, тапшыруны башлыйбыз. Әйдә. Эфирда. Эфирда ешлер тоқталышы. Һәм аның алып баручылары Руслан. Һәм Шулпан, біз башлыйбыз. Шулпан, біз бүгінгі ойынға бір-бірімізге шаяртулар әзірлейбіз дедік. Құтны алырлық қорқытулар түгіл. Қорқыту шул шаярту бит инде ул. Көп ме енді сенің бүгін тағын шындай шаяртуларың? Бітті. Аллаға шүкір. Бегерегін сен, Руслан. Сен өзің нәрселер әзірледің соң? Мен мәзәкләр izledim. Интернеттен қызықлы ойындар таптым ойнарға деп. Ойындар десең ме? Нинди ойындар? Бір бек қызық ойын бар, тек әйдә ойынға әзірленгенше тамашашыларыбыз алда видеозыма тоқтап алсын. Әйдә. Сәлам, сіңлі татарша уикенд сәхифәсі Хамин Талия Шандыров әйті алам. Минем білән сіз тиз арада рәхәтләнеп, ял итергә өйрәнерсез. Гадәттәге әлеге сәхифәдә біз яшьләр өчен кызыклы булган урыннар турында сөйлибез. Бүген дә сүз шундый бина турында барачак. Без Милли китапханәдә. Бүген ул танымаслык булып үзгәрсә дә, аның тарихы бик еракларга барып тоташа. 1865 елда ачылган бу китапханә 2020 елга кадәр Ушакова исемендәге кичкенә генә йортта көн күргән. Һәм 1960 еллардан бирле яңа бинага мохтаҗ булган. Ниһаять, быел китапханә Ленин музееның элеккеге Казан филиалы Казан милли мәдәни үзәгенең төзекләндерелгән бинасына күчте. Яңа бинада китапханә 2020 елның 30 августында ачылды. Китапханәгә кергәч тә һәркемне тарихи сәнгати инсталляция каршы ала. Биредә түшәмгә беркетелгән татар теленең 5 алфавитындагы 287 хәреф әкренләп хәрәкәтләнеп бер моментта төрле телләрдә белем сүзен барлыкка китерә. Бу аңлашыла да, чөнки китапханә белем алу урыны. Миңа кылса әлеге инсталляция бик Instagram күренеш. Монда килеп егетләр һәм кызлар фото һәм видео төшерә алалар. Аларны Instagramга урнаштырып, бүтән яшьләрнең дә игътибарын җәлеп итәчәкләр. 20 марттан Милли китапханәдә китапларны игә алу мөмкинлеге барлыкка килде. Моның өчен абонемент буенча да хезмәт күрсәтүче автоматик китап бирү системасы белән җиһазландырылган залга килеп укучы билетын алу да җитә. Процесслар да автоматлаштырылган. Шуңа күрә менә китапларны да бездә шундый RFID чиплар аша менә шундый автоматларга беркәтә алабыз. Гомумән әйткәндә инде монда безгә библиотекарь да кирәк, без барысын да үзебез эшли алабыз, ләкин мин менә бөтенсен дә аңлап бетермәдем. Менә миңа хәзер аңлатачаклар ничек була бу. Син бик дөрес әйттең, кеше 21 көнгә 7 китап ала. Мәсәлән, бастык, монда укучы билеты кирәк.
Булай итеп. Демәк, сөйлибез. Алырга, еме? Алырга телисен үзең бас. Алырга. Демәк, син әйткән RFID меткасы ул монда бар. Демәк, куябыз, система үзе таный. Менә монда, Шул Куйдык. код аша танылган, еме? Шул RFID меткасы аша. Демәк, менә исеме билгеле. Демәк, алабыз. Чыгарга дип басырга онытмаска кирәк, чөнки башка кеше килеп тагын минем укучы билетына китап алып китергә мөмкин. Менә чыгабыз. Демәк, бу китап хәзер миңа язылды. Мин моны үзем белән өйгә алып китә алам. Буңа 30 секундта җитәдер, бәлки моннан да азрак. Бик тиз эшләнә һәм бик уңайлы. Ярослав, сен инде уен вакыты әйттең әле миңа. Ул уенның исеме көлү җиңелү дип атала яңгышмасам. Әлеге уенның кагыйдәләре бик гади. Хәдерисен мисәл мәзәкләр әзерләргә кушкан идем. Әзерләдем. Афәрин. Менә кара. Ширатлашып бер-беребезгә мәзәкләр итәбез. Мин әйткән мәзәккә син көлсәң, миңа бал өстәлә. Син әйткән мәзәккә мин көлсәм, сиңа бал өстәлә. Аңлашылдымы? Аңладым. Икебез дә көләбез икән, һәр кешегә бал өстәлә. Аңладым. Ярый, башлыйк. Кем башлый? Әйдә, гадел булсын өчен суефа. Әйдә. Суефа. Мин башлыйм. Ярар, әйдә. Так, мәзәкләрне хәзер. Тукта, миңа инде кызык. Көлергә ярамый. 0-0. Башладык. Марсоход тошта беренче язуны тапты. Галимнәр моны тәрҗемә иткәннәр. Мадынчина. Әйдә. Гаиләдә синнән бераз өлкән абыең булуның бер тискәре ягы бар. Нинди? Нинди? Син һәр вакыт ярты елдан нәрсә киешәгенә күреп үсәсең. Ярый. Дөрес. Дәвам ит. Фердис Чамаевның курыккан кеше. Нинди? Су басу. Эшкә сиңа калып килүчеләр нигә гел ачуны чыгара? Алар соңрак эшли башлый. Чөнки алар сиңа караганда күбрәк яклый. Рубин уенчылары ниһаять яхшылап уйный башлады. Галия Бану менә дигән спектакль. Әйдә. Бер татар белән француз очрашалар дим. Һәм француз нәрсә дип беләсеңме? Нәрсә ди? Белмим, без бит француз телен белмибез. Ладно. Әйдә булай. Тагын соңгысы. Татарстанда бал кортлары Башкирия границасын узганда ни эшли башлый? Нәрсә ди икән? Дип эшә башлый. Көлмәдем. Белмәдем. Ярар, әйдә соңгысы синең. Егет кызга мәхәббәтен аңлатканда, кылый күзле булсам иде ди. Нәрсә өчен? Ни өчен? Кызны бер елы 2 тапкыр күрер өчен. Ярасан, кем җиңде? Миндер бит. Шаярышып баргач, мин инде исәпне оныттым шулпан. Тамашачылар безнең исәпне кем җиңгәнне баллар буенча күрә ала. Руслан, минем дә сиңа бик кызыклы бер уеным бар. Әйдә инде башта видео язманы карыйк, аннан соң уйнарбыз. Ярый, килештек. Арыйбыз. Сәлам. Хәзер мин сезгә бик кызыклы бер мәзәк сөйлим. Шулай итеп, көннәрдән бер көнне Буратино суга бата язган ди. Кызык булмадымы ни? Ярар инде, ярар. Мәзәкләр бик килешеп бетми миңа. Ә менә алар бик әйбәт итеп шаярта беләләр. Кемнәр турында сөйләгәнемне хәзер үзегез күрерсез. Көрәшенә җыелма командасы быелгы Әйдә шаярт лигасының ширек финалистлары. Команда әле быел гына аеша, ләкин уңыш сыры тәҗрибәдә түгел, ә юморда диялар. Сезнең төркемдә чыгыш ясау өчен гомумән көрәшен кызы яки егете булырга кирәкме? Безнең менә эш егет, эшебез крашен. Эшебездә крашен. Ләкин безнең бер изюминкабыз бар, ул безнең Лия. Саф татар кызы. Һәм әлбәттә крашен булырга кирәк инде безнең командага ләгәрешен. Безнең вакантный урын бер генә иде, нигә бүтән милләт кешесенә. Булай крашен булырга кирәк командада уйнар өчен.
КВН командалары ничегрәк эшли һәм ничек сезнең бара репетицияләр бармалар гомумән? Әллә инде импровизация дигән бөтен нәрсә? Вадим, әйдә син җавап бир. Әлбәттә инде репетициялар бар, но безнең менә бу мәзәкләр язылуы шул репетиция вакытында гына түгел, менә просто бер кайда эшләп йөргәндә ул бер нәрсә хәтта менә йоклаганда да төшкә кергән может берәр фикер. Һәм шул фикерне менә бергә җыелып, уйлап бетерәбез инде матур иттереп, сәхнәдә күрсәтерлек миниатюр иттереп. Һәр вакыт гел бүрек мәзәкләрне кабатлыйсыз бит. Ул менә туйдырамы гомумән? Гел репетициясы ясый, шул шуткалар. Ну, туйдырайын чынлыкта әйткәндә, безгә кызык түгел шикеллектә башлана. Но вот барып кайткач, шуткаларны күрсәткәч, безнең редакторлар безне төзәтә. Без уже уйли башлый, чынлыкта да кызык түгел икән дип били кайракны, чынлыкта да кызык икән дип инде. И вот җавап туйдыра, вот чынлыкта әйткәндә гел күрсәтә, ул шуткалар туйдыра, но барбыр да ул шуткаларны без күрсәткәндә үзебезгә кызык иттереп күрсәтергә тырышабыз инде и шулай иттереп тамашачыларны күлдерәбез үзебезгә кызык булудан. Сәхнәдә түргә басып торабыз. Буңа кадәр без булмадык таңа. Һәркемнең үз тормышы үз юлы иде. Вадим студент, Лёха бизнесмен инде, Рифатта, бэк вокалда, ә мин алып баручы инде шунда. Керәшеннәр, әйдәгез бергә. Бирем вакыйгага импровизация ясарга. Вакыйга бер әби егыла, аның янына Юхиди хезмәткәре килә. Егетләр, хәзер карыйбыз инде сезнең импровизация дәрәҗәгез ниндирәк икән. Әйдәгез. Так, нишләп ятабыз без монда? Әйләнеп, әкрен генә әйтим әле. Җыгылдыңмы әллә? Син башка хәрефләр кушачак. Үзе хәрефе дөрес. Әйе, җыгылдыңмы? М әллә. Син Җыгылдың? Әйдәгез башыннанмы? юй диде шуннан дәвам итеп. Так, нишләп ятуыгыз бу? Әйләндем. Әйләндегез? Ул әйләндеме? Җыгылдың, җаныкаем. Әйе. Так, менә монда яткан өчен сезгә 5000 штраф, гражданка. Дөрес бит? Жарамай. Нишләтергә соң сезне? Жарамый дисең. Так, алайса әйдәгез болай эшлибез. 5000 штраф һәм шуның белән шул. Килештекме? Әйдәгез. Җигердек. Җигердек, әйдәгез. Һәм без дә сезнең белән җигердек, тапшыруны алга таба карарга. Әлеге видеозмадан соң әле безгә шаяртырга өйрәнәсе икән дигән бер фикергә килдем. Дөрес, Шупан, син әлеге фикерең белән килешмичә булдыра алмыйм. Әле безгә бик күп өйрәнәсе. Ярый, әйдә, дәвам итәбез, Шупан. Син уен әзерләдем дигән, әйдә танышып китик. Бу уен кылакчыннар дип атала. Һәм аның кагыйдәләре бик гади. Башта син, аннан соң мин, кылакчыннар киеп, музыка тыңлыйбыз. Һәм уенда кем алып баручы, шул әйе яисә юк дип җавап бирерлек 5 сорау бирә. Без кулакчанда килеш, әйе яки юк дип әйтеп барак дигән, сорауны ишетмичә. Әйе, ишетмичә. Аңлашылдымы? Аңлашылды, ты бик кызыкка шуган. Моның мәзәк мизгеле кайчан буласың? Моны инде тапшыруны караганда белербез. Ярый, әйдә башлап карыйк. Теге юлы мин башладым, бу юлы син башларсың, шуңа мин кулакчаннар алам. Син сорауларны бирә башларсың һәр. Бер мизгел. Ишетәсеңме мине? Ишетмей бугай. Яз җиткәч бал кырты буласың киләме? Кеше күрмәгәндә этләр, песиләр белән сөйләшәсеңме? Юк. Мин сиңа караганда яхшы кылып барам. Син риза бит? Белмим. Юк. Аңламыйм. Синдә юмор хисе бармы? Әйе булсын инде, әйдә. Син парик киясеңме? Нәрсәдер эшлисеңме? Ярый, әйдә. Әйе. Булды, Руслан. Булды? Булды. Булды? Булды. Булды. Ярый. Әйдә, хәзер мин сиңа, әйме? Ишетәсең мине? Әйдә. Ой, тукта. Төсәгәнсең? Ишетәсеңме? Ярый, әйдә башлыйбыз. Киттек. Ага. Син үзеңнең курсовойыңа бүген язып бетерәсеңме? Әйе. Ярый, синең телефонның фонында минем фото торамы? Юк.
Сен өзіңе шебер деп ойлайсың ғой? Юк. Ярый, так, ауыр сұрау. Сен 70 килограммнан ауырырақ ма? Әлбәттә. Топта, жить здорово тапшыруын яратып қарайсың ма? Юк. Бұсы біле келішем, ярый, болды. Финиш. Булдымы? Болды. Дұрыс жауап бердімі барысына да? Башында дұрыс жауап бермең, ақырдан яқшы бола башлады. Ақылды инде. Ярый, мында енді сұраулардың жауапларын шулай тапшыруын қарағаш береміз деп ойлаймын. Әлігі, әйдек келесі видеозыма тоқталып алып, нәрсе әзірлегендер ме екен біздің корреспондентлар. Тиздән уку йылы тәмамлана һәм бөтен чыгарылыш сыйныф укучылары алдында кая укырга киргән икән сорау туачак. Һәм әлеге мәсьәләне җиңелрәк чишер өчен Казан дәүләт энергетик университеты укучылар өчен вуз буйлап экскурсия ясарга булды. Һәм без әлеге экскурсиядә кунакта булдык. Әлеге экскурсия төрле яшьтәге мәктәп укучылары өчен һәм бүген 42-нче номерлы мәктәп укучылары энергетика университеты тормышы белән якынрак таныша. Кем ул современный энергетик? Ул электрик тамында керә, энергетикта, электротеплоэнергетика, IT-технологияда керә, биологияда керә. Шуңа күрә без аларга ясадык шундый профориентационный мероприятие. Классный час в КГУ атала торган 1 сәгатьтә без аларга күрсәтәбез. Центр энергосбережения Республики Татарстан, музей энергетики, мастер-класс үткәрәбез и күрсәтәбез балаларга нинди зыян энергетика бирә биосферага. Хәзер мин сезгә әлеге маршрутны тулырак сөйләп китермен. Башта балалар энергияны саклау өлкәсендә технологиялар компетенциясе үзәгенә керделәр. Биредә аларга төрле технологиялар турында сөйләделәр. Мәсәлән, яктылык, кояш батареялары буенча, хәтта велогенераторларны үзләре эшләтеп карадылар. Стенд интересно это сделали для нашего студента, ну как раз именно для вас, чтобы показывать, рассказывать, что электрическая энергия не бесплатна. Шулай ук яңа 3D технологияларны күрсәттеләр. Шуннан соң укучыларны университет музеена алып бардылар. Монда Татарстан Республикасы буенча энергетика тарихы һәм университетның үзе турында сөйләделәр. Бүгенге экскурсия беренче экскурсия түгел. Безнең балалар шул вуз белән без күптән эшлибез. И балалар шул экскурсияга кирип бик шат. Бәлки энергетика бик важный отрасль. Шунага безнең балалар шушы экскурсиядан соң после всех мероприятий без НПК үткәрәбез, различные профпробы. И безнең балалар тырышалар именно связать свою будущую профессию энергетика буенча. Сөйләшләр генә булмады, укучылар үз куллары белән чыбыкларын чистартып карадылар. Үзләрен электромонтажер ролендә тойдылар. Экскурсияның соңгы урыны да су биоресурслары һәм аквакультура кафедрасы булды. Анда алар университетта ясалма юл белән үстерелә торган тере организмнар белән таныштылар. Дөресен генә әйткәндә, мин үзем Энерго университетында шундый кафедра күреп бик гаҗәпләндем. Әмма бу бик кызык иде. Сәлам, менә сезнең бүген шундый кызыклы экскурсия үтәйме? Ничек экскурсия, нинди хис кичерешләрең? Миңа монда бик ошады. Бик күп кирәкле, файдалы, кызыклы әйберләр безгә бүген сөйләделәр. Куны бетерәсең инде чыгарылыш сыйныф. Быел менә монда киргә уйламыйсыңмы? Мин икенче фән белән кызыксынам, ләкин икенче югары уку белем йортын бетерергә монда дип уйламыйм. Белисеңме? Бүген менә экскурсиядә иң кызыклы нәрсә булды синең өчен? Минем өчен иң кызыклы менә бу зал миңа бик ошады. Монда бик күп нәрсә күрдем. Кызыклы, ничек бөтен менә ут эшли инде, сиңа ошады, ничек менә электричество эшли, бөтен шундый әйберләрне ятасың, димме? Мин шундый әйберләрне белмәдем элек, хәзер беләм инде ничек ул эшли. Менә шулай беләсегез килсә, менә монда киләсез дә беләсез. Әгәр бу сине кызыксындыра икән, демәк Казан дәүләт энергетика университеты ишекләре синең өчен һәр вакыт ачык. Шулпан, мин тагын бер уен әзерләгән идем. Уйнап аласызмы?
Бүгінге ешіп тұрыр енді? Әйде, соңғы тапқыр, яма? Чөнки бик шап ойын банка тапшыруын қараң бармы Шаян ТВ каналында? Ну, бар әлбәттә, бар. Менә нәк алар ялгыш кына үзләренең жазалары язылган банклар югалттар. Ә мин шыраклы рәвештә аны таптым. Соң Русланны кайтарырга кирәк бит инде безне көтүгә. Әлбәттә, менә без уйныйбыз да, аннан соң кайтарабыз. Алар аны сизми чакырды. Ярый, монда жазалар язылган, мин сиңа һәр бер жаза алып бирәм. Һәм син шуны үтәргә тиеш булсың. Аннан соң мин синекен, яме? Ярар, ахыр тапкыр. Ахыр тапкыр, соңгы тапкыр. Так, әйдә әйбәтрәген эзлим әле. Ага. Әйдә инде ишесең. Тукта. Ни? Ишесең Руслан. Ни бит ашыкмай. Тукта. Һәр. Тукта, әйдә, ердә битәм. Тукта. Тукта. котылган Ялгыш кысылы сәгать ничәдән? Сәгать. Тукта әле. Тотып тор. Сәгатьне генә салам, ям. 3 секунд. Ага. Все. Туктале, Руслан, син бигрәк нодан чыгармакчы буласың. Нәрсә инде бу? Мин бит чынында борчыла башладым синең өчен. Син шояр. Мин синең белән бүтән. Ярый, Шулпан, мин теге син шоярткач, мин дә шояртасым килгән тик шуны теге. Әфәрин, Руслан, әфәрин. Былай да килеп чыкмады, ярый, әйдә. Уялды бит. Киләсе видео язма күчигә әле, зинһар. Әйдә, карыйбыз. Үш көн дәвамында Казаныбызда энергияле музыка һәм оча торган кызлар булачак. Без файда дип уйласагыз, бөтен Россиянең акробатик рок-н-ролл буенча чемпионатында. Каян килдегез? Из Санкт-Петербурга. Мы из Москвы. Мы приехали из Уфы. Мы из Ростова-на-Дону. Из Москвы. О, Мәскәүдә шундый вампирлар бар. Конечно. Кого ты сегодня изображал, там, не знаю, на сцене? Дракула. Граф Дракул? Сам? Конечно. Ул кара чәчле бит. Кем булып киендең син бүген? У нас программа по фильму «Лед». Я хоккеист, главный герой. Фильм «Лед»? Да. Кызлар, сәлем. Господи. Нишләп ятасыз? А я разминаюсь. Можно я тоже с вами? Меня сеңләреме? Да, можно. Әйдәгез, ничек разминаться итәбез, күрсәтегез әле? Вот так вот. Это нормально? Безгә кеше карамый. Так, спина, ага. Булды? Все? Да. Это разминка? Да. Это все, что нужно. Не, у меня алдалыйлар. Все, что нужно для акробатического рок-н-ролла. Супер. Кушылыгыз, бик яхшы спорт түрі, бик энергично. Мы поддерживаем друг товарищей. Ага. Бөтенсе бер сүз әйтә. Ярый, әйдәгез, ничек ул безгә дә күрсәтегез. Покажите, как это. Давай! Бу вообще булмады бу. Ну, там можно еще по-разному. Мы еще должны говорить, ну, чтобы поддерживать в плане, чтобы человек танцевал до конца, наш друг. Чтобы Давай, чтобы танцевал до конца, как это? просто до конца кричишь, вот Прямо так, как до конца, да. До конца! Да. Вот Ярар. так и делаем. До конца карап бетерегез бу сюжетны. Менә монда күтәргән кыз ничә килограмм булырга тиеш? Ну, наверное, не больше 40. Не больше 40, ярар. Ну, я думаю, что, да, там примерно где-то 35-36, вот где-то в этом разъеме. Миңа карагач, мин ничә килограмм? Ну, килограмм 60-50. Ну, ярар, молодец. Я думаю, что это не важно. Моя задача просто справиться. Ага. Стать сильнее для этого. А синең партнершың күпме весит? Не помню, около 40 килограмм. А я сколько? 44 на взгляд. Мине күтәрми торган парный элементлар күрсәтә аласың. Минем белән, со мной. С вами. Ну, давайте. Вот эту руку. Ага. Мә, тут правильно. Поклончики ясыйбыз. Да, әйдә. Зөлфия Хасанова, Сергей Малыгин махсус яшәтеп алыш өчен.
Достар, біздің тапшырубыз ақырына якынлашты. Һәм инде әлеге шаяру тапшыруын шулай ук мәзәк белән бетерәсем килә. Руслан, әйдә шаярмый галаны килеп чыккан бит инде күреп торасың, читәсең инде. Безнеке түгел инде. Беләсең безнең нәрсә яхшы килеп чыга? Нәрсә? Без синең белән бик яхшы алып барабыз. Яхшы тандым. Икәүлек шаярта да белмибез. Сүзләреннән табыз, әйме? Менә дигәне. Ярый, әйдә. Булгатып тормыйбыз, достар. Тапшырубыз ахырына якынлашты. Безнең белән булганыгыз өчен сезгә мең рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Сезнең белән бүген Руслан, бик яхшы итеп шаяртучы Руслан. Һәм Шулпан булды. Хуш. Хуш. Ягымлы җәй